Менә хөрмәтле җәмәгать. Нәрсә дип әйтәләр? Сәер дип әйтәләрме? Үзе бер уйласаң. Мәсәлән, мин торам Рәсәй. Инде ничек Рәсәй? Бу Татарстан, теге тышкы Рәсәй инде. Тышкымы, ичкеме? Ичке Рәсәй, бу тышкы Рәсәй инде. Рәсәй, әмма тышкы, теге ичке. Чөнки урыс өлкәләре, Оренбур өлкәсендә мәсәлән торам, авылда, урыс авылы дисә була. Чөнки анда яртыдан күбрәк урыс, православ диндә халык, казак бераз, казак халкы, аз гына татар халкы. Инде әйтегез, менә Татарстандамы үз телеңдә рәхәтләнеп сөйләшәсеңме? Әллә шул якка бар?